Моңланабыз яңаша. Алар башкаларга охшамаган. Алар музыкаль яңалык. Біреулер аларны Корея малайларына охшатса, икенчеләре казакларга охшаган ди. Чынлыкта алар үзебезнекеләр, чын татар егетләре. Һәм аларның әлбәттә татар музыкасына үз карашлары бар. Шул карашлар белән бүген төркемнең продюсеры уртаклаша. Продюсер төпсерне ачарга әзерме? Җавап тиздән. Җавап ачыктан ачыган гәләдә. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген үзенчәлекле кунак. Яңа музыкаль яңалык булып килеп кергән Караш төркеменең продюсеры, хөрмәтле Айназ ханым. Исәнмез, хәерле көн. Хәерле көннәр. Менә без төркем турында сөйләшәбез. Яңа төркем бөтенләй яңа музыка белән килеп керде. Менә шушы яңа музыка стиле K-pop дип әйтәбез. Корея музыкасы стиле ул алдан уйланылдымы? Алдан татар эстрадасында шушындай үзенә күрә бер шок хәле булдыру өчен алындымы? Һәм аның төп максаты нинди? Бу инде әллә кайдан алынган стиль түгел, бу шул ук поп музыка. Ләкин инде теге башкалардан нәрсә белән аерылабыз, ул да булса яңа яңгыраш, заманча яңгыраш һәм визуаль подача белән аерылып торабыздыр инде без. Визуаль рәвештә тәкъдим итә төркем. Әйе. Ул инде шоу номерлар. Һәм K-pop белән без инде таныш. K-pop ул шул ук поп музыка. Ләкин инде менә беренче K сүзе сез дөрес әйттегез, ул Корея музыка, поп музыкасы дигәнне аңлата. Шибәр матур кызлар, егетләр инде булар бизәнгән. Шулай ук бар инде мәсәлән, алсак поп музыканы Q-pop ул казак поп музыкасы, C-pop ул Кытай поп музыкасы. Шуңа инде без дә шушы поп музыка стилендә иҗат итәбез. Менә төркем бит әле ул үзенә күрә гаҗәп бер коллектив. Аның үзенә күрә бер максаты да уйланыла, девизы да. Караш төркеменең девизы бу караш, безнең караш. Караш төркеменең музыкаль карашы бик озак уйланылды Айназ ханым. 2009 елны без инде тормыш иптәшем белән продвижение иҗат студиясын ачып җибәрдек. Монда инде балалар бию, җыр, актер осталыгы серләренә өйрәнәләр. Һәм 2018 елны безгә инде татар телендә сөйләп белә торган балалар кирәк иде. Һәм без исемнәре, фамилиялары татар булган балаларны шүпләп чакырып алдык. Әйе. Һәм инде алар белән әңгәмә кыра башладык. Инде ни кызганыч, балалар татарча сөйләшә белми. Берсе дәме? Берсе дә татарча сөйләшә белмәделәр. Һәм инде без аларга сорау бирдек. Ни өчен бу шулай? Татар музыкаларын сез тыңлыйсызмы дип сорадык. Һәм инде алар безгә җавап кайтардылар. Нет, это не модно диделәр. Һәм безгә инде бу сүзләр әлбәттә бик тиде дисәк тә була. Чөнки мин үзем инде авылда туып үскән бала һәм шушы татар теле проблемасы булу инде әлбәттә күңелгә бик тиде. Һәм инде шушы көннән башлап инде без 2 ай дәврендә шушы проектны уйладык, изләндек. Һәм инде 2 айдан соң кастинг игълан итеп егетләрне төркемгә җыйдык. Төрле төсләргә буялган чәчләр, заманча бию хәрәкәтләре һәм бөтенләй моңа кадәр яңгырамаган музыка. Егетләрне кайда барсалар да тамашачы яхшы аңлыймы? Аңлашылмаучанлыклар килеп чыкканы юкмы әле? Мин инде бу сорауга төгәл итеп кенә җавап бирәсем килә. Инде бу музыканы яшүсмерләр, яшьләр, яшь күңелле, заманча карашлы һәм стереотиплардан үстен булган кешеләр аңлый. Стереотиплардан өстен. Бармы шундый очраклар сезне өлкән буын кешеләрдә ошатып концертларыгызга килә? Әби бабайлар дип әйтик. Әби бабайларны инде күргән юк, ләкин концертларыбызга инде балалар белән бергәләп әти-әниләр дә киләләр. Менә бер ай ярым дәвамында егетләр имтихан тапшырганнар бию хәрәкәтләре буенча. Аңлашыла инде, вокал мөмкинлекләре буенча тупланган, җыелган егетләр 100дә вокал һәм биюне яхшы дәрәҗәдәге җырлаучы һәм биючене табу җиңел эшме? Килешәм, җырчылар бик күп.
Җырчылар бик күп, әмма җырлап бии торган кешеләр аз. Менә әйдәгез, билгеләп китик әле. Төп лидеры төркемнең Айназ Ахунов, Башкортстан егете, консерватория тәмамлаган, Әйе, музыкаль әйе. кораллар буенча. Әйе. Дикки Динар Ахунов Актаныш егете, биюче. Әйе, ул әйдә баручы биюче, Әйе. белеме буенча да инде ул хореограф, Дамир Зиннатуллин инде ул чиста вокал. җырчы. Руслан Жақапов шулай ук җырчы. Вокалист. Төркемдә бер егет биюче, калганнары җырчылар. Бик авырмаларны биергә һәм җырларга өйрәтү. Кара кашы мөнәсәбәте. Беләсезме нәрсәсе авырдыр? Менә безнең татар эстрадасында инде ул моңа күнекмәгәннәр биеп җырлауга, күнекмәгәннәр, бу чыннан да яңалык. Монда инде бию вокал белән генә дә шикләнми. Монда иң мөһиме бик зур теләк һәм җаваплылык кирәк. Билгеле. Кастингка килгән егетләр инде теләгәннәре калды, өйрәнде, үз исләрендә эшләделәр. Һәм инде шушы төркемдә булырга тиешлекләрен инде үзләре растладылар, үзенең көчләре белән, тырышлыклары белән. Әмма инде теләмәүчеләр, Китеп барды. әйе, шушы әзерлек вакытында инде берәм-шәрәм коелып калдылар. Менә инде төркем кайда гына концертта булмасын, социаль челтәрләрдә дә очрый бу. Алар янында һәр вакытта да шибәр мәктәптә укый торган инде яшь кызлар, аңлашыла ки, төркемнең төп аудиториясы кемнәр алар? Мин бу сорауга ачыктан-ачык Җавап бирәм. җавап бирәм, әйе. Безнең инде төп аудиториябыз ул яшь үсмерләр, яшьләр. Сездә яңача исемнәр. Joy, Дизи, Жак, Дикки. Әлбәттә буялган чәчләр. Төркемдә татар колоритын эзләргә кирәкме? Безнең төп максатыбыз, бу проектның инде төп максаты заманча, сыйфатлы татар музыкасы аша инде яшь үсмерләрдә, яшьләрдә татар теленә, татар музыкасына карата мәхәббәт уяту, әйе. Бу мөһим билгеләр, афәрин. Игътибар итсәк, төркемдә егетләр барлык җырларга да сүзләрне үзләре язалар икән. Бары тик үзләре. Башка яктан тәкъдим килсә, төркем кабул итәчәкме һәм гомумән читләр сезгә җырларын тәкъдим итә башладымы инде? Әйе, тәкъдимнәр булды. Ләкин инде алар беразна безнең стильгә туры килеп бетмәде. Шуңа да инде дөрес әйттегез, бүгенгесе көндә инде безнең 8 автор җыр бар һәм барысының да сүзләрен егетләр бергәләп язалар. Һәм шуны да әйтәсе килә. Үзең иҗат иткән, күңелеңнән үткәргән җыр инде ул башка төрле башкарыла сәхнәдә. Һәм бу текстларда, бу сүзләрдә инде егетләрнең уйлары, кичерешләре, тарихлары да бар. Бу инде аларның тамашачыга җиткерәсе килгән фикерләре. Мин янымда булмасам да чак уйда, сүзләрең, синең назлы сүзләрең. Башкалар каршыдырса да үзең уйла, аларның фикерен тыңлама. Kanımны kızdırma, kışkırma. Hulkunu көрсәтмә, үз фикерен кая. Син аларда гына тыңлыйсың. Кара миңа, карамаңа, бозына тегесенә. Бәлки кирәк үзгәрү миңа түгел, сиңа үзеңә. Кемнәр алар, арага уралалар, нишли алар? Көнчеләрне, ялган сүзләрне син һәр тыңлама. Янымда сине генә телим, мин тоярга йөртәм йөрәгемнең түрендә. Син янда булсаң, бәхет күзләремдә. Син янда булсаң, җылы күңелемдә, йөрәгемдә сөю хисләре. Без бергә булсак та уйларың еракта. Уйлама, сөю белән уйнама. Бәхет тулы көннәр көтә безне алда. Бары тик аларны тыңлама. Күптән түгел генә төркем барлыкка килгәч тә Шаян ТВ телеканалында яңа реалити проект ачылды. Һәм ул Караш төркеменә багышланды. 16 сериядан торган зур реалити проект бу.
Bu sizin türкем için reklama çarası bularak үткәрелгән reality проект булдымы? Reality шоуның инде төп максаты ул шул ук безнең яшьләребезгә заманча артист нинди сыйфатларга ия булырга тиеш икәнне күрсәтү максаты белән эшләнде инде ул. Һәм инде әлбәттә яшьләребезгә тагын бер телевизион контент булдыру. Булдыра алдыгызмы? Нәтиҗәсенә ирештегезме бу reality шоу аша? Социаль челтәрләрдә дә бик актив безнең егетләр һәм әлбәттә инде яшьләр бик күп язалар, рәхмәт сүзләрен әйтәләр. Инде Аллага шөкер безнең яшьләргә кызык булырдай, музыка кызык булырдай тапшырулар бар дип инде безгә рәхмәт сүзләре язалар. Шуңа инде без дөрес юнәлештә барабыз дип өметләнәбез. Караш төркеме проекты сезнең продюсерлык карьерасында иң уңышлы проектмы? Шулай дип әйтә аласызмы аны? Бу минем иң уңышлы проект. Бүгенгесе көндә бу инде безнең иң беренче проект, мондый форматта булган беренче проект. Әйе, бүгенгесе көндә мин уңышлы һәм яшьләргә бу кирәк проект дип уйлыйм. Әлбәттә. Әле бер кызык сорау биреп китәсем килә. Нәкъ караш егетләренеке сыман, нәкъ шундый төркемнең кызлар вариантында төзү юкмы фикерләрдә? Бар. Бүгенгесе көндә инде безнең андый төркемебез аякка басып килә. Аның инде нигезе бар дип әйтерим. Шулаймы? Ләкин бүгенгесе көндә бу кызлар инде безнең үз эшләрендә эшлиләр, шөгыльләнәләр, сәхнә осталыгына өйрәнәләр. Бу инде безнең теге колфаклар, милли киемнәр киеп җырлый торган төркем кызларыннан капма-каршы аерылып торган кызлар булачак. Әйе. Бу заманча кызлар төркеме булачак. Татар музыкасын заманчалаштыру өчен сез продюсер буларак тагын нинди юллар күрәсез? Нинди башта фикерләр бар, серләр бар? Ачыктан ачык сөйләшү бит. Әйе. Бүтән серләрне инде әлбәттә ачып бетерәсе килми. Шулай да. Монда инде беләсезме, яшь команда кирәк. Яшь команда, яшь фикер йөртә белә торган, заманча фикер йөртә белә торган команда кирәк. Мондый олы проектларны инде булдырыр өчен. Продюсер эше сезнең өчен кайчан башланды? Һәм аның бүгенге көндә татар музыкасында төп максаты нидә? Менә бу безнең инде беренче проект. 2019 елны. Әле сезнең 2 генә ел тәҗрибә продюсерлык. 1 ел ярым дисәк тә була, төгәл итеп әйтсәк, 1 ел ярым. 1 ел ярым. Бәхәслешме ул? Бәхәсләр килеп чыгамы продюсерлыгы? Чөнки бит инде рус эстрадасын, чит ил эстрадасын продюсерлары күбрәк теге талаш дөньясында һәрвакытта ызгышта, җырчылар белән судларда йөриләр. Бераз гына теге пичрак һөнәр сыманрак күренә. Татар музыкасында продюсер, менә сезнең караш белән ниндирәк? Юк, монда беләсезме, иң мөһиме менә бер гаилә, бер команда белән бер юнәлештә бару. Шул вакытта инде әлбәттә үзеңнең максатыңа ирешәчәксең. Бу бик кызыклы җавап. Караш төркеме егетләре өйләнгәнме? Төркем продюсерга табыш китерәме? Һәм караш әле киләчәктә ни белән шаккаттырыр? Булар барса да кыска вакытлы рекламадан соң безнең белән калыгыз. Шундый җылы дулкында тапшыруыбызның икенче өлешенә күчәбез. Исегезгә төшерәм, бездә бүген музыкаль яңалык Караш төркеменең продюсеры Айназ ханым Нәгыймова. Без инде Караш төркеменең иҗат юлын бөтенесен башыннан ахырына кадәр йөреп чыктык бугай. Шаныч Караш төркемендә бүгенге көндә бармы? Күпләр бит үзләренә шанмый, эшләрен башлаганда әз генә икеләнүләр була, Караш тотканда эшләгән. Караш төркемендә шаныч бүгенге көндә ни дәрәҗәдә нык? Мин үзем 2 бала әнисе һәм әлбәттә бу тел проблемасы мине бик нык борчый. Балаларыбыз инде киләчәктә татар телендә сөйләшсеннәр иде дигән теләк бар. Ләкин инде менә Рәсәй, чит илләр инде шундый сыйфатлы, заманча булган музыка тәкъдим иткәндә инде әлбәттә балаларны инде көчләп татар музыкасын тыңлатып булмый. Шуңа да инде безнең төп максатыбыз яшьләр менә татар музыкасы да тиккә була ала икән. Диюләр инде безнең төп максатыбыз. Һәм бүгенгесе көндә инде егетләрнең социаль челтәрләрендә фан аккаунтлар
күбәйгәннән күбәя. Әйе, һәм шушы фан аккаунтларны алып барган яшьләрне күреп, концерттан соң яшьләр инде килеп рәхмәт сүзләрен әйткәннән соң, әлбәттә инде ышаныч артканнан арта. Һәм инде иң мөһиме, яшьләребез бу юнәлешкә сусаган. Яшьләребезгә бу инде кызык икәнен, әйе, кызык икәнен белү инде, әйе, әлбәттә ышаныч безгә бик бирә. Бик мөһим. Менә төркемне җыйгач та, егетләр чәчләрен буягач, халык арасында шундый сүз чыкты, белмим аннан көлергәме. Егетләрнең гаиләләреннән аерып алып, чәчләрен буяганнар, егетләрне аерганнар дөньядан. Әйтәгез әле, бөтен гашык кызлар өчен ачыклык кертик. Караш төркеме егетләре. Бүгенге көндә алар өйләнгәнме, гаилә хәлләре нинди, гаиләгә, дусларга вакытлары каламы, нәрсә белән яшиләр музыкадан тыш вакытларында дип әйтик. 4 егетебез дә бүгенге көндә кызлар, бүгенге көндә безнең 4 егетебез дә буйдак. Һәм инде егетләрнең барлык буш вакытларын инде әлбәттә алар залда үткәрәләр, алар шөгыльләнәләр, алар сүзләр язалар, алар җырлар иҗат итәләр. Һәм бүгенгесе көндә инде алар икенче альбом өстендә эшлиләр. Димәк, аларның музыкада югарылыкка менәселәр килә. Әлбәттә. Нинди рәхәтләр була? Шундый теге шаян хәлләр килеп чыга бит сәхнәдә. Сөйләп китегез әле берәрсен. Бик кызык хәл булды. Кызык, хәзер кызыгы, ул вакытта кызык түгел иде. Без инде Казакъстанга безне чакырдылар, Сабантуйга, татар Сабантуйына чыгыш ясарга чакырдылар теге елны. Һәм инде без бөтенебез бергә җыелып, 2 машиналарга утырып киттек Казакъстанга һәм барып җитә алмадык, безнең машинабыз уртада ватылып калды. Ни булды соң? Безнең бер машинаның инде двигателе ватылып, bütün 2 машинада булган барлык халык бер машинага төялеп, бер-беребезнең өстенә утырып, Казакъстанга инде тамашачыларыбыз янына йөгереп барып җиттек, Аллага шөкер. Яшьләрдә мактау сүзләре булса, безнең өлкән буыннарыбыздан, әби-бабайлардан тәнкыйть сүзләре еш ишетеләме? Бу ялган чәчләр буенча инде сезгә еш кына тәнкыйть сүзләре килә дип беләм. Ачыктан ачык әйтәм сезгә. Безнең татарларда инде лай стереотип дигән төшенчә бар. Тәрбия, менталитет. Өлкәнрәк яшьтәге кешеләр инде егетләрне күреп, әстәгъфирулла, нишләп булар чәчләрен буядылар микән? Ничек инде булар сикереп сәхнәдә булай бийләр дигән фикерләр йөри, ләкин инде кабатлап әйтәм, беренчедән бу шоу-бизнес, поп-музыка инде ул шоу элементларын таләп итә. Шулай бит. Һәм монда инде биюсез мөмкин түгел. Яшьләргә инде ул бию яшәтә, хәрәкәттә сәламәтлек бит әле. Әйе, һәм яшьләргә шулай ук образ кирәк, образ. Образ инде ул псевдонимнан башлап шул ук Джой, Дики, Дизи, Жак, әйе, һәм инде шулай ук заманча матур киемнәр, чәчләр, алар барысы да инде шушы образны туплый. Бу яшьләргә кызык. Сөю каплаган күздә, сине очраткан көнне, ник аермадым икән ялган сүзне. Хәзер шикләрем югалды, иреккә юл ачылды, хуш киләчәккә адым ясадым. Сине гаепләмим, суынды хисләрем, башка карашларым. Кайтарасым килми, узган вакытларны, саныйм адымнарны. Иреклә, мин иреклә, каршыма атланма, көтә дип уйланма, кайтырмын димә. Иреклә, мин иреклә, күземә карама, ни булды сорама, өмет бир димә. Иреклә, мин иреклә. Хуҗа булырга йөрәгемне төгәләргә пышак белән. Мин төрле кисәккә басымыңны тукта, үтеп керә үзәккә. Ишекне ябып китәргә җыян булган бар көчемне син миңа кирәк дип киләсең, ялга сүзеңнән килә көләсең. Ха-ха, миннән соң рәхәт яшәсин. Күпләр өчен бу сорау кызыктыр, Айнас-ханым. Төркемнең киләчәк планнары нинди? Ерак планнары нинди? Хыялларда йөзәсезме гомумән?
Bilesizmi, bütün planni endi oshib bitirasi kelmay. Aşıktan aşık. Lekin yaqin kelajakni endi aytib ketasim kela. Sentyabr oyында Alloh bersa deb aytganda bizning yangi proyekt boshlanib ketacak. Bu endi продвижение ijod studiyasi Qarash turkumi yigitlari bilan birdamlab ham endi yangi Adımlar ismli yangi polilingval maktabi bilan birdamlikda endi yangi proyekt ochib jibaramiz. Bu endi shusha yosh o'smirlarni, salatli tatar yosh o'smirlarini endi jiyib olib, ular bilan endi kelajakda mana shunday yoqti, zamoncha artistlar azirlov. Siz endi mana turkumimizni yangi tug'an sobiy bilan da chog'ishtirib ketdingiz. Endi yangi tug'an sobiyga albatta shig'imlar ko'p kerak. Finans shig'imlaridan tış, siz tag'in prodüser bo'larak turkum uchun nendek shig'imlar sarf etasiz? Eng muhimi bir ko'p vaqt. İhtibor, endi albatta i'tibor. Jonim ham endi komandaning kuchi, ruhi, yo'nalishi deb aytaylik. Prodüser bo'larak aytdingiz, turkum tobush keltiradimi bugungi kunda sizning oilangizga, prodüserina? Haliga bu proyekt bik yosh, shunga hali Tobushlarda biroz. Biz hali tobush turida bunda sizlarga ertarakdir deb o'ylayman. Yigitlar umuman felsefe, kitob o'quvlar bilan da do'stmi? Biyi bergan kishilarni har vaqtda da yo'qdir ular, kitoblar o'qimaylar, lekin bular shunday aqlli kishilar, ular necha kerak yashaydi? Bugünkü kunda endi yigitlar bütün bo'lgan bo'sh vaqtlarini endi muzika, so'zlar ijod etdi, muzika ham shulay yo'q bitindi. Bizning har bir nomerda bitindi show bor, shulay ular birgalab motor etib biylar. Munda endi urush etganda sinxron talab etiladi, shunga ular zalda endi mana bik shab etib ishkartalar, kun sayin o'zlarini ishlaylar. Chunki bu endi bik ko'p vaqt talab etadi. Bik ko'p vaqt, bik ko'p kuch, bik ko'p tirishlik. Qarash turkumi boshlagan yo'l tatar muzikasi revolyutsiyasining boshimi? Yoshlar uchun ey deb aytdim. Yoshlar uchun ey. Endi mana o'rta bo'lgan ulkanlar shulayda qabul etmas deb o'ylaysiz, shulaymi? Yo'q, men endi aytasim kela, bizning tub auditoriyamiz u yoshlar, yosh o'smirlar. Lekin shundoq ulug' bo'lgan kishilar endi agarda ular endi yosh ko'ngilli ekan, zamoncha qarashli ekan, albatta endi bu muzikalarga bik tashishaq. Bizning konsertlarda ulug' yoshdagi kishilarda bik yosh kelalar. Ham endi ular shulay yigitlar yonida kelib, quchoqlab endi rahmat sizlar. Sheshingni bu yerda so'raylarmi? Yo'q, konsertga kelganlar deb so'ranglar. Mana endi muzika bilan bizning bolalar qiziqsin ekan, bu shundan da bikni qiziq ekan, bikni shunday motor ekan deb aytalar. Turli kishilar, turli qarashlar bor. Durust, turli qarash bor shulay. Ham estradada da endi ol turli yo'nalish bo'larga tegish. Kimgadir qiziq rap, kimgadir qiziq rock, kimgadir qiziq pop muzika. Ham endi biz buni taqdim etirga tegish, biz turli janrlarni, turli stillarni. Bu qarash bizning qarash. Albatta shulay. Agarda endi final so'rovina ko'chamiz ekan, u bizni birozgina o'ylantira turgan so'rov. Qarash turkumini bugun chetdan qarab, nendek kengash berar edingiz? O'zlarining qarashlarini yo'qotmau eng muhimi. Mana shusha endi nendek yo'lga bosganmiz ekan, shusha yo'ldan endi birgalab motorgina borarga, ulug' maqsadlarimizga erishirga, ham endi yoshlarga, yosh o'smirlarga qiziqroq, tag'inda qiziqroq bo'lgan motor, zamoncha sifatli avtor jurlarini endi kliplar tag'inda sifatliroq, tag'inda yoshlarga qiziq bo'ldirdi. Muzikal kontent. Shunday muzikamizni chinlab da buldarga nasib bo'lsin. Motor ettirib, әле olg'a taба qarash turkumining 5, 10, 15 yildan zo'r o'ng'ishlarini ko'rib, shodlanib yashaylik. Bugun bizga vaqt topib kelganingiz uchun Oynaz xonim bek zo'r rahmat. Sizga bek zo'r rahmat chaqirganingiz uchun bek zo'r rahmat. Shundan da bu shunday rahat, oshiqdan oshiq angama bo'ldi. Biz endi sizga ijod o'ng'ishlari tilab sog'lashamiz. Rahmat kelganingiz uchun sog' bo'ling'iz. Sog' bo'ling'iz. I just fade away. I feel it. Fade away. I feel away, yeah. I think too much. I feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up.
the middle till it hurt a little. Your love is fading. I feel. Тапшыруның партнеры Marriott отеле. Marriott шәһәр үзәгендә онытылмаслык ял. Караш төркеменең серләре хайран кызык булып чыкты. Продюсер Айназ Нагыймова ишендәге бер серләрне дә калдырмады. Киләсе серләр инде, хөрмәтле тамашачылар, киләсе очрашуда булыр. Ә бүгенгә сау булыгыз.